Сәлем кызлар һәм малайлар. Без хәзер бөҗәкләр иленә барырбыз. Дуслар, сез артында тимгелле бөҗәкләрне беләсезме? Кара төрткелле. Әйе, камкалар ул. Афәрин шаяннар. Камканы ясар өчен безгә яшел, кызыл, кара һәм бераз гына ак төсле пластилин кирәк булачак. Шәп, камкалар иленә сәяхәткә стек һәм агач очлы таякчыкларны да алырга онытмагыз. Әлеге инструментлар безнең пластилин дусларны җанландырыр өчен ярдәм итәчәк. Сезнең камканы тотып караганыгыз бармы? Әйе булса, кабат күккә очырып җибәргәнсездер дип ышанып калам. Бүген ясаячак камканы үзегезгә калдырсагыз да була. Пластилиннан ясалган сыннар коллекциясын ул тагын да матурлап торачак. Камканы без күбрәк яшел яфракларда очратабыз. Шуңа күрә башта яшел төсле пластилиннан шарчык әвәләп, яссы итәбез дә, башын очландырып куябыз. Менә шулай. Әлеге деталь су тамчысын охшарга тиеш. Әзер, ак кагаз битенә ябыштырабыз да, уч төбе белән тигезлибез. Миннән калышма. Өчен бөгеп куярга онытмагыз. Булай иткәч ул чынга охшый. Камкалар яфраклар ашыймы икән? Юк, алар киресенчә яфракны яфрак ашаучы бөҗәкләрдән саклыйлар. Мәсәлән, карлыган битеннән. Камкаларны әбинең бакчасын саклаучы каһарманнар дияргә дә була. Шуңа күрә аларны сакларга кирәк. Яфрак инде әзер дияргә дә була. Тик нәрсәдер җитми кебек. Дуслар, нәрсә җитми икән? Беләсезме? Дөрес, сызыклар юк икән. Хәзер без сезнең белән үзебезнең яраткан инструментыбыз стекны алабыз да сызыклар ясый башлыйбыз. Бу яфрак тамырлары дип аталыр. Менә шулай, әйдәгез, калышмагыз. Аның иченнән су йөри. Яфракларның нишләп яшел төсле икәнен беләсезме? Бу аларга кояшның нурларын йотып, файдалы кислород булып чыгару өчен кирәк. Менә шулай, файдалы һәм кирәкле ул безнең яшел дусларыбыз. Менә шәп килеп чыкты. Ура! Ниһаять, камка ясауга керешәбез. Кызыл пластилиннан шарчык әвәләп, аның нигезен ясый итәбез, өскел өчен ярым түгәрәклибез. Бу сынның гәүдәсе булачак. Камканың нинди икәне исегезгә төштеме инде? Бик шәп. Менә шулай ябыштырабыз. Тигезлибез. Баш буласы урынны менә шулай итәбез. Булды. Янә стек ярдәмендә уртадан тирән эзле сызык сызабыз. Булай иткәч, камканың ике канаты барлыгы күренеп торачак. Камкалар очканда секундына 85 тапкыр канатлары белән кагыналар. Димәк, алар бик тиз оча дигән сүз. Хәзер пластилин алабыз да, бу нәрсә икән? Юк, кара төрткеләр өчен түгел, аны соңрак ясарбыз. Кара пластилиннан тәпиләр әвәлибез. Башта 6 шарчык әвәләп кырыга алып куябыз, аннары буйчыклар тәгәрәтәбез һәм һәрберсен тар ягы белән камканың гәүдәсенә беркетәбез. Җитешәсезме, дусларым? Менә шулай, безнең шарчыклар инде әзер диярлек. Булды. Инде хәзер буйчыклар тәгәрәтәбез. Һәм гәүдәсенә беркетәбез. Бик матур килеп чыга, яме дуслар. Камкалар кышны ничек уздырганын беләсезме? Хәзер сөйлим. Кыш көннәре кыскаргач, камкалар агач яфракларында яфраклар арасына яшеренеп калалар икән. Бер юлы бер җиргә 1000нән артык камка җыелырга мөмкин. Шулай итеп алар бер-берсе белән җылыналар икән. Менә шундый алар камкалар. Дусларым, сезнең барысы да килеп чыгамы? Менә булды. Хәзер инде без мыеклар ясарбыз. Алар тәпиләргә караганда озынрак булырга тиеш. Шуңа күрә уртача озынлыкта пластилин кисәкләрен алабыз, озынча буйчыклар тәгәрәтәбез, өчендә калынайып торган деталь килеп чыгарга тиеш. Хәзер аларны камканың гәүдәсеннән берникадәр ара калдырып ябыштырабыз. Менә шулай.
Мыйыклар безнең әзер. Кара пластилин белән эшләвебезне дәвам итәбез. Кечкенә шарчык әвәләп читкә куеп торабыз. Аннары зурырак шарчыклар ясап, бармаклар белән кысып куябыз. Әйе. Без ниһаять камканың тамгаларын ясыйбыз. Кемдер әлеге тамгаларны санап, камкага ничә яшь икәнен белеп була дигән. Бу дөрес түгел. Аларны санап, сез бары тик вакытыгызны гына кызыклы итеп үткәрәчәксез. Ләкин камкага ничә яшь икәнен белә алмаячаксыз. Менә булды, шулай ябыштырабыз. Бик матур килеп чыга. Хәзер инде буларны да ябыштырабыз. Кысабыз, менә шулай. Булды. Бик матур килеп чыкты. Бик шәп. Пластилин дустыбызга йөз ясыйбыз. Калган кара пластилиннан шарчык әвәлибез, аннары бармаклар белән төзәткәләп, ярым түгәрәк ясыйбыз. Без аны мыекчыклар белән гәүдә арасында калган урынга ябыштырырбыз. Менә булды. Бик матур килеп чыкты. Дусларым, камканың күзләре бармы икән? Әлбәттә бар. Әйдәгез аларны ясыйк. Ак пластилиннан шарчыклар тәгәрәтәбез. Менә шулай, шәп, бармаклар белән кысабыз да, күзләрне бер-берсенә симметрик рәвештә камканың йөзенә ябыштырабыз. Менә шулай булды. Безнең таякчыклар кайда соң? Менә бит ул. Күзләрне урнаштырыр өчен урын әзерлибез дә, җайлы гына беркетеп куябыз. Менә шулай. Булды. Безнең күзләребез әзер. Хәзер стек ярдәмендә сызык сызабыз. Ура! Без бүген чын җәй вәкилен ясадык. Хәтта җылытып та куйды. Мин сезнең белән сау булашам. Хуш-хуш.